Сәғәт иртәнге 10 әсәүдә үзәгенең ишек төбендә инде чират. Элек 3 ишектән кертсәләр, бүгеннән 2 генә калган. Һәр кешедән QR-код сорыйлар. QR-кодлар 2 төрле булырга мөмкин. Кешенең вакцина ясатуын яки соңгы ярты елда коронавирус белән авыруын раслый торган. Яңа кагыйда 18 яше тулган һәр кемгә кагыла. QR-кодың юк икән, сәүдә үзәгенә керә алмыйсың. Безгә дә эшкә үтү өчен QR-код кирәк булды. Аны телефон аша да, кагазгә чыгарып та күрсәтергә мөмкин. Без монда торган сәгать эчендә бу сәүдә үзәгенә 10 кешене кертмәделәр. Кемдер вакцина ясатмаган, димәк QR-коды юк. Икенчеләр код урынына вакцина ясатуы турында кагаз белешмә күрсәтмәкче була. Әмма ул ярамый. Неудобно, очередь-то стоять. А если телефон это сел? На работе не обязательно справка. Мин прививка ясатмаган идем, безнең эштә әле мәҗбүри түгел. Әкемнәр өчендер яңа кагыйдәләр бернинди дә уңайсызлык тудырмый. Башкаларның икенче сәүдә үзәгендә дә QR-кодлар белән генә кертәләр. Эштә халык аз диләр. Неудобно, конечно, немного. Бераз уңайсыз инде, әмма икенче яктан, бәлки мондый чикләүләр аркасында прививка ясатучылар артыр. Күмәк иммунитет булдыру барыбыз өчен дә кирәк бит. Сәүдә үзәкләреннән иң күп кире борылучылар өлкәннәр. Алар QR-код Кодның нәрсә икәнен бөтенләй белмей, яки телефоннары тимәле. У меня бабушкин для слепых и глухих. Телефон у меня. Что я там могу сделать? Яңа чикләүләр кертелү сәбәпле бу көннәрдә күп функцияле үзәкләрдә дә чират. Бирегә өлкәннәр QR-кодны кагазгә чыгарып алырга дип өметләнеп килә. Мы можем восстановить госуслуги, зарегистрировать их на госуслуги. Без кешеләргә дәүләт хезмәтләре порталында теркәлергә яки аның паролен алыштырырга гына ярдәм итә алабыз. Моның өчен паспорт һәм СНИЛС кирәк. Күп функцияле үзәктә QR-код чыгарып бирмиләр. Биредә сезгә дәүләт хезмәтләре порталында теркәлергә генә ярдәм итәләр. QR-код шунда киләчәк. Ә аны чыгарту өчен якыннарыгыз яки волонтерларга мөрәҗәгать итегез. Бу көннәрдә халык прививка ясату пунктларына да агыла башлады. Бу кадрлар Казанның 10-нчы сырхауханәсеннән. Московский мәдәният үзәгендә дә шул ук хәл. Август белән сентябрьдә көненә 20 кеше вакцина ясатса, хәзер 140. Сезон просто бакчаның бетте и әзерәк вакыт булгач, менә килдем. Ну, немножко тоже опоздал, очереди же не было на той неделе. Мегадагы пунктны исә урамга күчергәннәр, чөнки сәүдә үзәгенә QR-кодсыз кереп булмый. 400-дән дә күбрәк кеше килә инде хәзер инсадан. Элек 100-150 кеше генә иде. Чикләүләрнең тагын берсе шулай ук өлкәннәргә кагыла. 65 яшьтән узган, әмма прививка кадатмаган һәм соңгы ярты елда ковид белән авырмаган татарстанлылар үз изоляциядә утырырга тиеш. Әмма Казан урамнарында әби-бабайларны шактый очратырга була. Теләсән инде ниләргә җиргә ярамый. Кая әле? Торговый центрларга, 150 метр үйдән китергә ярамый. Әнә магазиныбыз монда бар да, анда 2 магазин бар, безгә җитеп тора. Далеко не ходим, да, вот. Прогуляться так вокруг, на лавочке вот посидеть, да. Булардан тыш хәзер театр, кинотеатр, цирк һәм концерт залларының, фитнес үзәкләренең яртысын, ягъни 50%-ын гына тутырырга мөмкин. Әмма гомуми кеше саны 500-дән артмаска тиеш. Кунакханәләрдәге номерларның да яртысында гына кунакларга яшәргә мөмкин. Илгиш Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.